Янча жыр һәм бию ансамбле мирас күптәннән инде үзенең татар халкын киендереп, куандырып, иркәләп, җырлап бирә. Шулай итеп сәхнәдә янә мирас жыр һәм бию ансамбле кабул итегез. YouTube весь узнает про вас. Вон наша
Ксюш. Танцевать, танцевать. Мирас тәркеме сезнең каршыгызда, дуслар. Менә шулай җырлап бия беттерә безнең Сырма
Мәскәүдә яшәүче Дамир Айдуллин. Сәхнәгә чакырабыз Шумбали егетен. Кабул итеп алыгыз, бий торган җыр. Canımda nişik cırlamışsın yakın dostlar var da yanımda pek şatlık kuvadışlar bilen uzdur gibiz makbul ömrüne yeşileli şirine birbirine bulup kadırlı pek şatlık kuvadışlar bilen uzdur gibiz makbul ömrüne yeşileli şirine birbirine bulup kadırlı. Tanış bulsun iller günlerimiz dostluk bilen şiirde geçtiğimiz ortak bulgan yaktık duygulardan jırlattırsın dertli günlerimiz belki şanlık kuvadışlar bilen uzdur gibiz makbul ömrüne yeşileli şirine birbirine bulup kadırlı. Birge bulduk dostlar, birge bulduk. Tuğanlarım olsa yine şereflerini tügül şiller dağlar. Birge bulsak, birge bulsak uğrap uzar hasret kaygılar. Belki şatlık kuvadışlar bilen uzdur gibiz makbul ömrüne yeşileli şirine birbirine bulup kadırlı belki şatlık kuvadışlar bilen uzdur gibiz makbul ömrüne yeşileli şirine birbirine bulup kadırlı yeşileli şirine birbirine bulup kadırlı birbirine bulup kadırlı. Hangi yaşık dostlar? Дамир Айдуллин. Бейрем біле барыңыздар. Ой, неженатый, симпатичный парень из Сафажай. Сафажай ауылынан Фәрит Сафажай Фәрит ауылынан. Фәрит Аббасов, білесіңіз келсе. Хөрмәтле дуслар, дорогие друзья, он сам поет песни, сам же их пишет слова, сам и исполняет. Так что любите, жалуйте. Фәрит Аббасов. Рахмет. Гоп. Все танцуем. Kile sandık başın yazlar kile, yaratmasın kile
Жыралы гармон, мұңлы гармон, ерекінің саны дуғашы. Аттырақ бас тибелерін, дәмімі көңілі болғаншы. Шыңла гармон, шыңла әлі, олы қайсылары шаптарда. Сағашында мұңытарап сынатымен құлай андыға. Шыңла гармон, шыңла әлі, олы қайсылары шаптарда. Сағашында мұңытарап сынатымен құлай андыға. Қызлар, көңілі шабыз. Мұңға сузақ яна ерек, нешік сөндірек ұлды. Дар гармоншы гармоныңның санамайша минуты. Шыңла гармон, шыңла әлі, олы қайсылары шаптарға. Сағашында мұңытарап сынатымен құлай андыға. Шыңла гармон, шыңла әлі, олы қайсылары шаптарға. Сағашында мұңытарап сынатымен құлай андыға. Мұңға сусақ яна ерек, нешік сөндірек ұлды. Бар гармоншы гармоныңны санамайша минуты. Әйдіңіз бейім аламыз, қызлар ердім етіп. Әйдіңіз қызлар. Шыңла гармоны, шыңла әлі, олы қайсылары шаптарда. Сағашында мұңытарап сынатымен құлай андыға. Шыңла гармон, шыңла әлі, олы қайсылары шаптарда. Сағашында мұңытарап сынатымен құлай андыға. Сағашында мұңытарап сынатымен құлай андыға. Сынатымен құлай андыға. Шыңла гармоны, шыңла әлі, олы қайсылары шаптарда. Сағашында мұңытарап сынатымен құлай андыға. Ой, достар, нешік рахат сіздің білен. Яңғыр яуып тұрады сіздің білен бейрам етеміз. Нихаят, достар, біздің сабанту екен, біз сіздің білен өзіміздің ауылда етіп қайсеттерге тейінші. Достар, біле қазір әйтігіз әлі. Өз алдына кетіреміз ауылына. Біздің бұнда көл ебіт екі жақтан, көлде біздің ауылда нәрселер езіп ери, үрдеклер һәм қазылар езіп ери. Мне қазір, значит, представим, что у нас здесь озеро, с двух сторон, а на озере плавают утки и гуси, да? Значит, кто скажет, как кричат гуси по-татарски? По-русски га-га-га кричат, а по-татарски кыйгак-кыйгак. Кыйгак-кыйгак. Утки как кричат по-татарски? Так же и по-русски, да? Бак-бак-бак, да? Значит, гуси кыйгак-кыйгак, утки бак-бак-бак. Значит, давайте сделаем. Следующий. У татар у нас есть такие шуточные песни. Значит, мужчины соревнуются с дамами. Значит, дамы у нас будет кыйгак-кыйгак, это гуси. А мужчины будут у нас утками. Бак-бак-бак. Давайте мы с вами припетируем сначала. Значит, кыйгак-кыйгак, бак-бак-бак. Готовы? Дамы, 3-4. Кыйгак, кыйгак, бак-бак-бак. Ну-ка еще раз. Кыйгак, кыйгак, бак-бак-бак. Ну что ж, давайте смелее, друзья. Давай смелее, все вместе, все дамы и все мужчины. Готовы? 3-4. Кыйгак, бак-бак-бак. Ну уже лучше, друзья. Да. Вот давайте вот такая песня интересная. Дудяк-дудяк называется песня. Сейчас в определенный момент мы будем вместе с вами кричать, петь. Хорошо? Ну и не просто петь, и танцевать. Поехали. Песня татар халық жыры дудак, дудак. Итак, достар.
Игре, тоқталмадым қырда елеген үредекіне. Ей, дудек, басмас түнде қазірдек шын, басмас түнде қазір. О, здорово! Еще раз! О, молодец! Қазірдек шын, басмас түнде қазірдек. Молодцы, друзья! Танцуем! А вот так вот, девушки! Озаны киртер игре, уредек көл көрсе. Ей, дудек, басмас түнде қазірдек, басмас түнде қазір. О, здорово! Давай, идем! Бак! Басмас түнде қазірдек, шыл басмас түнде қазірдек. Оп! Танцуем, друзья! Жолның керек дусларыма жырға берем азғына. Дүдек, басмас түнде қазірдек шын, басмас түнде все вместе. Бак! Басмас түнде қазірдек шын, басмас түнде қазірдек. Бак! Басмас түнде қазірдек шын, басмас түнде қазірдек. Ой, друзья, молодцы! Ну что ж, такие активные, несмотря на дождь, да? Мы смотрим вместе, отдыхаем, друзья. Итак, дорогие друзья, сейчас мне нужны смелые, в меру воспитанные, в меру упитанные, загорелые гости, которые поднимутся на сцену, дабы сыграть на ложках по-татарски, друзья. Да? Ну что ж, поднимаемся, давай. О, прямо отсюда, что ли? Давай. Поднимайся. Можно, да, мальчики, девочки, мальчик, поднимаемся. Давай, смелее. Так, трое, четверо. Хорошо. Можно дамы, можно мужчины тоже смелее. Опа. Осторожней. Итак, поднимаемся, друзья. Значит, пока готовы, вспоминаем, как держать ложки, правильно? Значит, указательный палец зажимаем между двумя ложками, друзья. Смотрите. Все очень просто, да? Должен появиться звук. Итак, пока учимся, я скажу следующее. Вот у нас у татар есть шуточные песни, такмачные песни. Специально для эти песни служат для танца. Значит, песни, имитирующие звуки живой инструмент. Например, тарелку, гармошку таким образом имитируют. Да? И вот есть даже песни, имитирующие звук ложек. Маша клавиш. Значит, каким образом? Да каких что Тихо, ну. Какие? Подключимся. Вот немного сюда растягиваемся, немного сюда. Растягиваемся. Так, вытянули руки немного, сцена большая. Симпатия. Итак, друзья, значит, таким образом. Смотрим и повторяем за мной, да? Раз, два, три, четыре, пять, та-да-там-там. Еще раз. Раз, два, три, четыре, пять, та-да-там-там. Хорошо. Еще раз. Раз, два, три, четыре, пять, та-да-там-там. Ну и где же здесь имитация ложки? Вот тар-дар-там-там как раз имитация, друзья. Это было первое основное положение. Второе положение слева направо. И раз, два, три, четыре, пять, та-да-там-там. Раз, два, три, четыре, пять, та-да-там-там. Хорошо? Еще одно положение, друзья. Значит, да. Сначала об коленку. Раз. Об плечо два. Об ладошку три. Идем по кругу. Раз, два, три, четыре, пять, та-да-там-там. Еще раз. Раз, два, три, четыре, пять, та-да-там. И заключительное положение будет. Сначала внизу, потом та-да-там-там вверху. И раз, два, три, четыре, пять, та-да-там-там. Хорошо, друзья. Вот смотрим на меня.
повторяем вместе со мной, стараемся не ошибаться. Под аплодисменты, под поддержку гостей, москвичей. Ну что ж, друзья, поддержим наших смелых гостей. Ну, ярдәм итәбез. Әйдә, поехали! Дүдәк. Ой, тырдыр-там-там. Ой, тырдыр-там-там. Ой, тырдыр-там. Играй. Раз, два, три, четыре, пять. Да-да-дам-дам. Раз, два, три, четыре, пять. Да-да-дам-дам. Отдыхаем. Сезден бер жыр, безден бер жыр. Ой, тырдыр-там-там. Ора каршы жырларга. Ой, тырдыр-там-там. Берсе йөрәкне басарга. Ой, тырдыр-там-там. Берсе күңел ашарга шул. Ой, тырдыр-там-там. Берсе күңел ашарга шул. Ой, тырдыр-там. Играем. Раз, два, три, четыре, пять. Еще раз. Раз, два. Үзен сайлап, ой, тырдыр-там-там. Йөрүчеләр бар бит ул шул. Ой, тырдыр-там-там. Сөйләгән кеше сөйләсен. Ой, тырдыр-там-там. Телләрен талгач тукташыл. Ой, тырдыр-там-там. Телләрен талгач тукташыл. Ой, тырдыр. Проигрыш. Раз, два, три, четыре. Ножки вытягиваем. Раз, два, три, четыре, пять. Раз, два, три, четыре, пять. Раз, два, три, четыре, пять. Внизу играем. Отдыхаем. И ой, бит, ушел, ой, тыр-тыр-там-там. Ой, битке бар бит, ушел, ой, тыр-тыр-там-там. Сөйләгән кеше сөйләсен, ой, тыр-тыр-там-там. Телләрен талгач тукташыл, ой, тыр-тыр-там-там. Телләрен талгач тукташыл. Ой, тыр-тыр-там-там. Раз. Да, молодцы, друзья, давайте поддержим. Итак, подождите, мы с вами профессиональные артисты. Значит, мы сыграли, зрители поаплодировали, да? И в ответ что? Да, конечно. И мы в ответ что делаем с вами? Давайте мы как настоящие профессионалы возьмемся за руки. 3 шага назад, 3 больших шага назад. Пока объясняю, не делаем. Значит, 3 шага делаем, на счет 3-4, после 3-4, да? 3 шага вперед делаем и глубокий поклон ниже пояса. И здесь будет просто, знаете, не просто парк Бабушкинский. Здесь будет олимпийский, друзья. 40 тысяч зрителей будет сидеть. И будут все кричать браво, эферин и кашкаралар. Алкашлара кублясыз. В общем, шквал оваций, и вы будете звездами, Киркоровыми. Хорошо? Готовы? 3-4, с правой ноги. Раз, два, три. Еще раз. Поднимаем руки. Еще раз. Молодцы. Давайте еще раз. Молодцы. Здорово. Молодцы. Вот они, звезды. Спасибо. И гости, и этногруппа «Реваят» из Казани. Да, ну что ж, друзья, продолжаем. И еще у нас одна интересная композиция, друзья. Вот посмотрите, наши девушки на ноги что одели? Нәрсә киделәр аякларына? Это шабата. По-русски лапти, татарча шабата была. И вот композиция посвящена, танцевальной композиции. Можете поддержать нас, хорошо? Играем, танцуем. Поехали, друзья. Безнең ерак бабайлар матур яши белгәннәр. Тимер чүкеп күн эшкәрткән, сәхтиян читек кигәннәр. Килгән шундый заманнар, шабатага күчкәннәр. Яше корты авылларда шуны киеп үскәннәр. Оста куллы ир егетләр үргән аны юкәдән, кышта, язда, көз көнендә күтәртмәгә күтәргән. Шабата да булдымы дип теләмибез хурларга. Ниятләдек шабатаны мактарга без җырларда. Нинди генә заманда да ярап куя һаман да. Шабата киеп бибез. Читекләр булмаганда. Şabata
Şabata büyükine sikirip giyip lamasa. Bulsa deyler, türüne ele şabata, türelerge digebet olnamışsın yolmasına. Hazirinde şabatanı şınt günden de vureler. Bulay bula şabatanı türelerde diyerler. Şabata eğlenmasa, şabata şırlamasa, şabata ıslamasa, şabata jilli basa. Hey! Bu dertmeli şabatanın büyüğüngine kora, eydirsinler dık basıp hayrat gidip para. Şabatan yigitler de kızlar da giye ala, bu dertmeli şabatanı giyipsin, büyük para. Поддержим, друзья! Всем привет огромный! Койнар салям Казаннан! Привет из Казани, друзья! Спасибо, с вами здорово! Әүвәлдән безнең Тальян группасының танылган җырчысы Фәүрия Саяхова үзенең җырларын, яраткан җырларын сезнең өчен җиткерергә ашыга. Аның беренче җыры Такмаклар Дубыр Дубая дип атала. Фәүрия Саяхованы сәхнәгә чакырабыз. Кабул итегез. Бәйрәм белән, кадерле дуслар. Халык йыры Дубыр Дубая бейбез барыбыз да.
этого зверя. Не только двери, эту дамочку самая прекрасная. Танцевать, танцевать. Танцевать, танцевать. Бик рахмат. Таврия Саяхова сама. Пожалуйста, аплодируйте. Молодцы, как вы согрелись, и нас тоже согреваете. Друзья мои, у меня к вам огромный большой кюштяняш. А что такое кюштяняш, знаете, да? О, молодец. Подарок, да, подарок. Сейчас на сцену я приглашаю звезду восходящую, или уже звезду татарской эстрады. Вы ее многие, наверное, знаете. Она свою творческую деятельность начинала в Татарской государственной филармонии имени Габдултыкая в группе Фирзара Муртазина в молодом возрасте. Ей сейчас на несколько лет постарше она. Она автор-исполнитель собственных произведений и произведений татарской композиции. Сара на сцене. Аплодисменты, друзья мои. Аплодисменты Сара кызына. Аман шулай бит. Менә аппаратура, компьютерный системалар хәзер. Шатлыклы булсын, дөньяларда рәхәтләнеп яшәгез. Иртәдәндә туман, кичтә туман, бигрәк зур суларның буйлары. Йөрәгемдә капканы гашыйк баса дәрья сулары. Яңгыр яуса тамчы күзләрдә, синең өчен йөрәк өзелә. Яңгыр яуса тамчы күзләрдә, синең өчен йөрәк өзелә. Havalarda ap-ak күренеп кала, аккошларның узган юллары. Өстәлләргә куйган шәмнәр кебек, сөясе ярның уйлары. Яңа еллар матур тар белән, тормыш матур сөйгән яр белән. Яңа еллар матур тар белән, тормыш матур сөйгән яр белән. Aileler boyu aydan birek, yarın üzüm bilen din gerek. Yarın üzüm bilen dinde bulsa, dağın bu dünyada gerek. Takip etsen dağlar dinlerim, senin için yana yüreğim. Takip etsem dağlar dinlerim, senin için yana yüreğim. Yalan yıllar mahtur kal bilen, durmuş mahtur senin yarın. Yalan yıllar mahtur kal bilen, durmuş mahtur senin yarın. Durmuş mahtur senin yarın.
barla eşke üptek aşıp suyu kaptasın Şide yazak eli gele kaygı kilip kokmasın Senin bilen min rizamın menge birge kalırda Sirat kulberene kader geliyene şebarırga Senin bilen min rizamın menge birge kalırga Sirat kulberene kader geliyene şebarırga Yaşlı bakşanın almasına Ürüle olsa yapılar Bizning ulu mehabbetini Suyu kapkası saklar Senin bilen min rizamın Menge birge kalırga Sirat kulberene kader Güliyene şebarırga Senin bilen min rizamın Menge birge kalırga Sirat kulberene kader Güliyene şebarırga Kılday bizni yanlışlardan, günahlardan saklasın. Hayırlı jilleri kalmasın, bizim suyu kaplasın. Senin bilen min rizamın, menge birge kalırga. Sirat kulberene kader, güliyene şebarırga. Senin bilen min rizamın, menge birge kalırga. Sirat kulberene kader, güliyene şebarırga. Sirat kulberene kader, güliyene şebarırga. Yine şende bulurga. Браво! Бик рәхмәт, дусларым. Казан кызы Сара. Барыгызны да киләсе Ураза бәйрәмнәре белән котлыйбыз. Сезгә тынычлы, саулыклы, бәхетле тормышлар теләп калабыз һәм җырлар яңгырап торсын. Менә Константинов, Уфа. Аның музыкасы. Ey күңелле бу дөньяда дус туганнар булганда бер җыелып рәхәтләнеп күңел ачып алганда җырлар яңгырап торсын эшәрдә гөрләп барсын җанга якын кешеләрнең йөзләре балкып торсын тамырларда булсын күңел бәхеткә тулсын бу күңелле вакытларны сагын сөйләрлек булсын Караңгы отлы көннәр еракта торып калсын алда бәхет шатлык кына елмаеп каршы алсын җырлар яңгырап торсын эшәрдә гөрләп барсын җанга якын кешеләрнең йөзләре балкып торсын табыннарда булсын күңел бәхеткә тулсын бу күңелле вакытларны сан сөйләрлек булсын
Жырларның дус ишеләрнең гомере озын булсын, бөтен изге теләкләрне Ходаем кабул кылсын. Жырлар яңгырап торсын, эшләрдә гөрләп барсын, җанга якын кешеләрнең йөзләре балкып торсын. Табыннарда нур булсын, күңел бәхеткә тулсын, бу күңелдә вакытларны сагып сөйләрлек булсын. Бу күңелдә вакытларны сагып сөйләрлек булсын. Бу күңелдә вакытларны сагып сөйләрлек булсын. Җырлар яңгырап Кояш чыга, жылы нурын сибә, тигез күреп бөтен җир шарын. Әйтер өчен сүзләр җитмәс кебек, күңелдәге уйларның барын. Яшигәле мәхәббәттә яши, hürmet etip hem de yaratır. Yıllar bunlar ilinde sayraşır, kişilerge şadlık taratır. Паралы күзләренә кара, анда бәхет нуры чагыла. Сөенеп һәм сөеп яратыплар, гомер итик тагын, тагын да. Яшигәле мәхәббәттә яши, hürmet etip hem de yaratır. Jırlar mınar ilinde sayraşır, kişilerge şatlık taratır. Сиңа миңа безнең һәммә